Не Верешбош овлында яшәүче Тахир Зарипов йылға өстендәге қорны кіреп, шундай открытка ясый. Бәйрәм белән дә котлаган, шыршы да ясап куйган, ауылдашлар шаттылар ди, ауыл егете. Юлдан уза торган машиналар кычкыртып сәлам бирә икән. Туктап фотога төшәләр, сүрәтнең ни хәдәр зур булуы күктән яхшы күренә. Кеше күңеленә үтеп керерлек бер нәрсә ясый алыр микән дип, менә шушына уйладым. Һәм ясадым, тормышка ашырдым. Менә монда инде Дед Мороз да ясарга уйладым. Ну, буздан мин бер үзем менә куркыныч бар. Җигеп чыга алмыйм.